Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, сез Татарстан Яңа гасыр каналында манзара тапшыруын карыйсыз. Һәр көн йокыдан уянуга безне тормышның яңа 24 сәгате көтеп тора. Әлеге вакытны файдалы әйберләргә генә уздырсак иде. Мәсәлән, якыннарыбыз белән аралашуга, тирә-якталарга елмаерга, шатлык иләшергә, мотор уйларга, дусларыбыз белән очрашуга, манзара тапшыруын карарга. Кеше барыбер кушлар нәселеннән дип язган Саҗидә Сөләйманова. Шуңа күрәдер дә ахры адәм баласы күккә, йолдызларга, галәмгә омтылып яшәргә тиеш. Бүген 12 апрель космонавтика көн. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Биектау районының Мүлмә авылына булыр. Без бүген сезнең белән суган бәлеше пешерербез. Ул бик тиз әзерләнә. Карабудайның файдалы үзенчәлекләре турында Сихәт сәхифәсендә. Бүген сезгә республикабызның Биектау районына сәяхәт тәкъдим итәбез. Әлеге район башкалабызга иң якыны. Биредә урнашкан Мүлмә авылы Казансу елгасы ярында, район үзәгеннән 27 чакрым ераклыкта урнашкан. Татар авыллары үзләренең матур төзек йортлары, мул җимешле бакчалары белән аерылып торалар. Мүлмә авылда искәрмә түгел. Тарихка бераз гына күз салсак, заманында 60-нчы елларда төгәлрәк әйткәндә узган гасырның Биектау районы, Яшелүзән районы һәм Югарыслан районнары зур бер районны тәшкил иткән, аларны эреләндереп, зурайтып, шулай берләштергәннәр. Һәм аларны үзләрен айырыр өчен Биектау кусты, Нурлат кусты, Югарыслан кусты дип йөрткәннәр менә шундый заманнарда булган. Бу сәгатьләр шәхси коллекциядан түгел Биектау районы Мүлмә авылының туган якны өйрәнү музее экспонатлары. Араларында 1897 елда Германиядә эшләнгән сирәк экземпляр да бар. Ә кайберсе бүген дә вакыт агышын санарга сәләтле. Без дә шуларга кушылып үткәннәргә сәяхәт ясыйбыз, авыл тарихы белән танышабыз. Безнең Мүлмә авылы 16-нчы гасырга барып тоташа. Авылга иң беренче риваятларга караганда 3 мулла килеп урнашкан дип әйтәләр. Шуңа күрә дә бу авылның исеме бер элекке әбиләр әйтү буенча муллалар иле дип аталган. Ә инде вакытлар үткәннән соң авылның исеме кыскартылып, ул Мүлмәгә әйләнеп калган. Документларда хәзер безнең авыл Биектау районы Мүлмә авылы дип бирелә. Мүлмә авылы Иске Казан музей тыйлыгы янында гына урнашкан. Авыл зиратында бу җирлек белән бәйле истәлекләр дә бар. Иске Казанда Мулла Хаҗи Таз дигән кеше була һәм ул шушы Казан, Иске Казанны барлыкка китерүчеләрдән берсе дип әйтергә кирәк. Ул халык өчен бик яхшы кеше була һәм аны шушы Иске Казан зиратында җирлиләр. Ләкин инде колхозлашу чорлары вакытында, динне бетергән вакытта шушы ташларны җимереп төшергәннән соң берникадәр авыл халкы шушында тау астында калган ташларны безнең зиратка алып кайтып куялар. Менә сез әле генә карап торган күрелгән таш шушы зираттан кайткан ташларның берсе. Авыл халкы шундый тәвәккәл кешеләр аркасында үз хәтерен саклап калган. Бүген Мүлмә авылында 600-дән артык кеше яши, 180 хуҗалык исәпләнә. Заманында әлеге авыл бөтен республикага дан тоткан Татарстан күмәк хуҗалыгы белән билгеле була. Авылның алтын куллы кешеләре белән бәйле экспонатлар музейда кадерләп саклана. Элегрәк безнең авылда сарыклар, бик күп кеше сарыклар тоткан. Һәм безнең авылда сарык фермасы да булган. Һәм шушы сарыкларның йоннарын чистартыр өчен шушы станокны кулланганнар. Бу станок торган ине сүткәчтән без аны менә монда алып килеп куйдык. Мүлмә авылында узган гасырның 20-нчы елларыннан башлап милли аяк киемнәре фабрикасы ачыла. 1953 елда Татарстанга Индира Ганди килгәннән соң аңа шушы авылда җитештерелгән читекләр бүләк ителә. Шулай ук әлеге читекләрне Надежда Крупская һәм Сергей Есининның хатыны кигәнлеге дә билгеле. Арча милли аяк киемнәре фабрикасының кече филиаллары Арча һәм Биектау районнарының 12 авылында урнашкан була. Шуларның берсе нәкъ менә Мүлмәдә. 1930 еллар башында ук әртил җитештергән продукцияның яртысын чит илгә алтын бәрабәренә чыгарганнар. Дөньяның төрле кыйткаларыннан Мүлмәгә туфлиләр һәм чүәкләр сорап хатлар килә. Милли аяк киемнәре төрле күргәзмәләрдә урын алган, алтын-көмеш медальләр яулаган. Тарихны шәхесләр яза диләр. Мүлмә авылында да яшь буынга үрнәк булырлык кешеләр байтак. Дөрестән дә авылда андый кешеләр бар. Шуларның берсе Халилов Габдрахман абый, менә без аларның иләре тирәсендә басып торабыз. Ул безнең бик Ватан сугышы ветераны, Ленинград блокадасын үткән кеше, снайпер булган, бик ихтирамга лаеклы кешеләрнең берсе. Һәм шуны әйтергә кирәк, тагын бер үзебезнең мәктәбебезнең горурлыгы, авылыбызның горурлыгы.
Булатов Тәлгат Бигабый 1945 елда ул районда бердән-бер дип әйтергә кирәк җиңү парадын узган кеше. Менә минем кулымда бик уникаль экспонат. Ул 1945 елның 9 маенда чыккан «Известия» газетасының оригиналы. Күргәнегезчә, газета тулысынча бик җиңүгә багышланган. Монда бик күп кенә шигырьләр, әсәрләр һәм сугыш турында истәлекләр бар. Авыл тарихына багышланган музей Мүлмә мәктәбенең күркә. Ул бүлмәдә түгел, ә коридорда урнашкан. Димәк, теләгән һәркем авыл тарихы белән тагын да якыннанрак таныша ала. Киләчәктә мәктәп хезмәткәрләре музей мәйданын киңәйтү теләге белән яна. Яшел суган 93% судан тора, калган 7% кеше организмы өчен кирәкле витаминнар һәм минераллар. Анда А, С, Е, B1, B2, B5 витаминнары, калий, натрий, селен, тимер, цинк, магний, фосфор, кальций күп. Яшел суган организмның ширләргә каршы торучанлыгын арттыра, салкын тигәндә ярдәм итә, холестеринны киметә, кан тамырларында тешләр һәм казаналыкларга да файдасы бик зур. Ашу устасы Резда Хусаинов бүген яшел суганнан тәмле ризык әзерләргә өйрәтер. Assalamu alaykum, hörmətli tamaşaçılarım. Biz bugün sizin bilen soğan bəlişib pişiririz. O bik tez əzərlənə. Bizim indi soğan, yaşıl soğanımız kibit keştələrində, yıl əylənəsində var. Allah'a şükür. Mənə bizə indi kirək bular qamırı üçün qaymaq, bir qaşıq mayonez kirək bular, 4 yumurta, qamır köpürtküsü, un hem tuz. İşligi üçün indi bizə yaşıl soğan hem pişkən yumurta kirək bular. Tuz hem barış. İşimizden en birinci qamır basıdan başlayırız. Qamır için bizə indi kirək bular yumurta, hem indi tuz istəyiriz. Yumurta bilen tuzunu tuvalayırız. Менә шулай. Безгә хәзер bir kaşık mayonez кирәк булыр. 1 стакан каймак. Һәм инде безгә камыр көперткече кирәк булыр. Ул инде чәй кашыгы. Hem biz bunda bir 7 kaşık un istəyiriz. Altını istəb durayım elə bakalım. Hem indi qamırımızı şulay bulğatабыз. Ул sıyıq. Менә şulay kıymaq qamırı kibik, sıyıq kıymaq qamırı kibik bulurğa deyiş. Менә şulay bizning qamırımız әзір buldu. Hazır indi bizge әзерләргә кирәк эшләгән. Яшыл суганны шулай мин ваклап турадым. Hazır indi biz йомырканы менә ире угыштан уйым әле мин аны. Йомырканы удык. Hazır шунда яшыл суганыбызны салабыз. Шулай birer kaşık şulay erittilgen atlanmayı salıp jiberemiz. Tuz istəyimiz. Hem indi qara bırışda sevib jiberemiz. Min şunday tabana aldım. Onu maylap jiberemiz. Bir geybetlep maylarga kirek. Hazır indi tabağa biz yartı qamırını salabız. Менә şulay. Hem indi farşımızı da şulay qamır üstüne salabız. Hem kalgan qamırını üstüne salıp bitiremiz. Qamırını şulay azirek jeyip jiberemiz.
Мишне алдан кабызып куйдым 180 градуска һәм 45 минутка мишкә куябыз. Аллага тапшырдык. Бисмиллахиррахманиррахим. Хәзер кетәсе генә калды. Студиябызга тәмле исләрен чыгарып, суган бәлешебез әзер булды. Аллага тапшырып, бисмиллахиррахманиррахим. Чыгарый әле без аны. Менә күрәсезме, ничек иттереп пеште ул безнең. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең суган бәлешебез әзер булды. Тапкан хәләл малларыбызның рәхәтен күреп, яшәргә безгә Ходай насыйп итсен. Исән сау булыйк. Бу көннәрдә республикабызда муниципаль берәмлекләр арасында мәдәният көннәре уза. Һәм бүген шул уңайдан студиябызга кунак чакырдык. Яңа Чишмә районының Чиртуш авылы мәдәният йорты мөдире Рәмзия ханым Мусина белән сөйләшәбез. Хәерле көн исәнмесез. Хәерле көн исәнмесез. Менә шундай шатлыклы көндә килеп җитте. Без Алла теләсә 12 апрель көнне Халыклар дуслыгы йортында үзебезнең Яңа Чишмә районыбызның бай культурасын, бай тарихын, рухи кыйммәтләрен күрсәтергә уйладык. Безнең районыбыз тагын шунысы да шатлыклы, быел 26 апрельдә районыбыз оешуга 40 ел тула. Шуңа күрә инде бу чарага без бик ныклап әзерләндек. Biz инде тамашачыларны үзебезнең һөнәрчелек һәм үзебезнең данлыклы кешеләребез белән дә таныштырабыз дип уйлыйбыз. Безнең яклардан чыккан менә Советлар Союзы герое Федор Савельев, Борис Чикин, шулай ук Чуваш этнографы Охотников турында. Аннан соң менә Акбүре музее, Буыннар мирасы музее безнең районыбызның почетлы гражданины Әнвәр Мәхмәтулла Залаков турында үзенең күргәзмәләре булыр дип көтелә. Һәм әлбәттә безнең районыбызның шул кадәр күрке булган, бай тарих туплаган зирекле авыл Көнкереш музееның директоры хәзерге вакытта мәрхүм инде Милхат Абыйгазыймовның күргәзмәсе дә күрсәтербез дип уйлыйбыз. Шул ук вакытта инде безнең районыбыз көрәшчеләр белән дә бик данлыклы. Без инде сезнең тамашачылар хөкеменә Россиянең атказанган спорт стасы Булат Мусинның күргәзмәсе белән дә таныштырабыз дип уйлыйбыз. Һәм тамашачылар өчен әйтеп китик, ул сезнең улыгыз. Әйе, ул минем улым. Рәхмәт. Аллага шөкер. Менә Рәмзия ханым, авылның мәдәният йорты бүген ничек яши? Нәрсәләр белән яши? Авылның мәдәният йорты хәзерге вакытта авыл халкы белән тыгыз элемтәдә яши. Чөнки хәзерге вакытта менә мәдәният йортлары алар бер халыкны бергә берләштерү чарасы булып тора. Һәрбер районыбызның һәрбер авылларында безнең бөтен чаралар да гөрләп уза. Һәм без үзебезнең рухи кыйммәтләребезне, традицияларыбызны саклап нык эшлибез инде клуб мөдирләре. Һәм әлеге чарага да біз инде үзебезнең кичәләребезне, сценкаларыбызны алып киләбез. Төркеме алар инде Алсу Газимҗановның Юрий Марыш дигән спектаклен тәкъдим итәләр. Һәм Тубылгы тау халык театры, Нур театры инде анда эшләп килә. Алар инде Мирап Асафинаның Ике болыт әсәрен тәкъдим итәчәкләр. Безнең бит инде Яңа Чишмәбез, Чишмәләр ягы. Шуңа күрә моңа да асызыклап инде без мәйданчык эшләргә уйладык. Ул Моңлы Чишмә дип атала. Анда инде безнең сәнгать мәктәбендә шөгыльләнүче балалар музыка уен коралларында уйнаячак. Шулай ук мәдәният йортларыбызның клуб берләшмәләрендә шөгыльләнүчеләрнең дә музыка инструменталь коралларында уйнавы көтелә. Чыннан да бу районның үзенә күрә бер бик матур хисабы булачак, мәдәни хисабы. Менә шигърият белән дә дус икәнегезне беләбез, Рәмзия ханым, бер шигырь укып җибәрсәгез. Безнең бит инде юбилей була дип әйттек, Яңа Чишмә турында бер шигырь юллары килгән иде, сезгә дә укып үтәрмен дип уйлыйм. Яңа Чишмә дип аталабыз, көмеш сулы чишмә ватаным, кая гына барсам сагынып кайтам, сызылып аткан алтаңны. Кара алтын, жир майда чыга, күкрәп үсә иген кырларда, баһадирдай ир-егетләр бездә, мәйдан тота сабан туйларда. Чал тарихта безнең эзләр, ил язмышы безнең язмышлар, кыю булып илне якладылар, үрләр яулый тыныч тормышта.
Күп милләтле халкым бердән булып, иңне-иңгә куеп яшиләр. Авыр чакта ярдәмләшеп яши, якташларым гүзәл кешеләр. Шуннан да. Мәдәният йорты җитәкчесе әлбәттә инде иҗади кеше булырга тиеш, сезнең кебегейме? Рәхмәт. Хәзер бит әле менә мәдәният тормышы турында сөйләдек. Менә Яңа Чишмә район үзәге ул үзе дә бер шәһәрне хәтерләтә. Үскән саен сәма турайган, сәма турайган бара Менә 40 ел эчендә инде без шул кадәр үзгәрешләр күрәбез инде. Һәр көнне, көн саен диярлек безнең Яңа Чишмәбез үзеннән-үзе шулай матурая. Безнең һәр елны җитәкчелегебез авылларны, районнарны яшьләндерү буенча конкурс игълан итә. Biz инде барыбыз да бөтен район белән шушы ишек алларын, үзебезнең учреждениелар, һәрбер учреждениелар шулай чәчәкләргә күмеләбез. Безнең менә шундый матур конкурсыбыз да бар. Алга таба да шулай чәчәкләр арасында ялкынланып гөрләп яшәргә насыйп булсын, уңышлар сезгә. Гадәттәгечә һәр чәршәмбе көне без республика матбугатына күзәтү белән танышабыз. Сәхнә журналының апрель саны Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрының 35 еллык юбилеена багышланган. Бу санда укучыбыз театрның тарихы һәм бүгенге тормышы турында кызыклы фактлар, истәлекле язмалар һәм аның эшчәнлегенә зур өлеш кертүче шәхесләр белән әңгәмәләр укый алачак. Шулар арасында театр директоры Луиза Янсуар, театрның баш режиссеры Ринат Әюпов белән интервьюлар, моннан тыш театр белән даими хезмәттәшлек итүче яшь режиссерлар, драматурглар һәм композиторлар. Булар барысы да бер журналда. Журналның яңа саны моның белән генә шикләнеп калмый. Биредә Өметбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театрының Өлүф яки Гүзәл кыз Хәдичә, Буа дәүләт драма театрының Дәрвиш спектакльләренә карата белгеч фикерләре дә урын алган. Шулай ук журнал битләрендә Апуш Татар балалар театр студиясының эшчәнлеге, бер еллык иҗат юлының нәтиҗәләре һәм Татарстанның халык артисты Ринат Таҗетдинов турында истәлекле язма белән танышырга мөмкин. Иң актуаль һәм кызыклы сәнгать яңалыклары сәхнә журналында рәхим итеп укыгыз. Сабан той журналы белән яз ямьлерәк. Журналның апрель саны язгы кәеф алып киләм. Мавыктыргыч уеннар, кызыклы биремнәр, җиңел рецептлар, файдалы киңәшләр, укучылар иҗаты, танылган шәхесләр белән очрашу. Сабан туйда бар да бар. Мин булдырам сәхифәсе музыкага гашыйк Шамил Шәкүров белән таныштырам. Габдулла Тукайның тормыш юлы һәм иҗатын искә төшерергә була. Борын-борыннан заманга комиксының дәвамы Нурбикәнең ни өчен шүрәлеләр янына ашыгу сырын ача. Яшь хәбәрчеләр гадәттәгечә берсеннән-берсе кызыклы темалар тәкъдим итә. Сәйидә белән үз туграңны ясарга, Зәйнәпкә ияреп безе пешерергә мөмкин. Исламнан танылган хоккейчы Данис Зарипов белән эксклюзив әңгәмә. Хоккейчының ничә кәшәккә сындыруын, нинди ышанулары барлыгын, кайчан елавын беләсегез килсә, Сабан туйның апрель санын укыгыз. Зоодөнья сәхифәсе идеаль йорт хайваны белән таныштырам. Журналист булырга хыялланучылар өчен тәҗрибәле журналистлар Илфат Файзрахманов һәм Руфия Рахматуллиндан апрель санында 2 шәп дәрес бар. Балачак әдипләрендә исә яраткан шагыйрыбыз Йылдыз Шәрәпова иҗаты белән таныша аласыз. Исегезгә төшерәбез, Сабан туй журналын укып кына түгел, карап та була. QR-кодларга яшеренгән кызыклы видеолардан файдалы мәгълүмат туплагыз. Матбугат темасын кунакхана сәхифәсендә дә дәвам иттерәбез. Шәһри Казан газетасының бүлек мөдире, филология фәннәре кандидаты Рәсимә Галиева бездә кунакта. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн, Рәсимә. Инде бүгенге көндә Шәһри Казан газетасы ничегрәк яши, ничек кайный, нишлисез, шул яңалыклар хакында сорашасы киләсез. Казан булгач кайнап утырды. Хәерле көннәр. Без шуннан да матбугат өлкәсендә барыбыз да кайнап яшибез инде. Беренчедән без күпчелек түгел, азчылык газетлар кебек атнасына 3 тапкыр чыгабыз. Чөнки без шәмбе көнне, чәршәмбе көнне һәм җомга көнне чыгабыз. Атналык матбугат 3 тапкыр чыккач, эш бар кешегә дә җитәрлек. Шуңа күрә матбугат кайнап тора, әйткәнчә. Менә мин бүген сезнең белән яңадан бер тапкыр таныштырырга үзебезнең язмыш газетасын алып килдем. Шәһри Казан язмыш газетасы безнең җомга көнне чыга. Бик укучыларыбыз яратып кабул итә торган, яратып укый торган бик күп темаларны үз эченә алган газетларның берсе. Бу безнең махсус проектыбыз инде. Без менә анда төрле сәхифәләр, иң беренче менә безнең халык барбыда күз өстендә каш кебек артист халкына битараф түгел. Беренче биттә безнең шуны танылган шәхесләр, җырчылар, артистлар, биючеләр кирип китә. Һәм аларның тормышлары, монда аларның язмышлары күбрәк.
Менә бу безнең серләшик, алар тормышыннан инде. Яңадан укучыларыбыз яраткан тагын бер сәхифәбез бар. Без аны үзебез дә яратып язабыз. Ул шөгыль. Безнең республика районнарында нәрсә генә эшләмиләр. Нинди генә шөгыльле кешеләр юк. Хәзер инде социаль челтәрләрдә бик актив һәрберсе. Без алар янына менә кайтып, яки телефон аша бик матурлан җылы язмалар әзерлибез. Менә бу шөгыльне бик яратып укыйлар безнең. Шулай ук менә соңгы вакыйгаларга бәйле безнең сынау дигән гаилә хәлләренә шушы гадәттән тыш хәлләргә бәйле безнең шулай ук аерым махсус рубрикабыз бар. Анда да шулай ук бик җылы гына күңелгә тия торган язмалар урнаштырыла. Шулай ук безнең шушы җомга көне чыга бит инде шәһри Казан язмыш һәм җомга көне безнең җомга вагазы. Менә бик матур гына кирип китә безнең Раил Файзрахмановның вагазлары, безнең аны актив журналистыбыз шушы теманы алып баручы Дилбәр Гарифуллин әзерләй. Бик шушы җомга вагазы рубрикасы бик актив инде безнең, бик кызыклы эшләнә инде. Шулай ук безнең тагын даими авторларыбыз Рәйсә Галимуллина, шулай ук тормышчан, шундый җылы язмалары белән менә мин рәттән карап барам. Һәм хатлар, укучылардан чыннан да хатлар бик күп килә. Безнең WhatsApp-ка да килә хатлар. Үзләре дә язып җибәрәләр. Кагаз хат дигән әйбер һаман дәвам итә әле безнең хат килү. Анда әйбер бар һәм иң кызыклы әйбер без бит инде хәзер шундый үзебезнең янәшәбездә торган кешеләрне күрми башладык. Әмма үрнәк кешеләр бик күп. Менә үрнәк гомер дигән шулай ук бик матур гына сәхифәбез бар. Анда да төрле Теләче районы Күкче авылыннан язылган монда язма, төрле районнардан кызыклы язмалар әзерлибез. Менә каршыгызда Рәсимә ханым китап күрәм. Ул нинди басма, нәрсә турында? Менә бу китапны юкка алып килмәдем. Беренчедән бу безнең Шәһри Казан язмыш дигән газетаның махсус проекты. Без монда шушы Шәһри Казан язмышта чыккан, шушы газета өчен махсус язылган әсәрләрне туплап бирә башладык. Менә шундый махсус серия ачтык. Бу беренче китап. Бу беренче китап. Менә шуннан да күренекле шәхесләрне дип әйтәбез. Менә Әлфия Нигъмәтҗанова биредә, Абзалова, Әлфия апаның кызы. Монысында минем уйлавымча кешеләр ябырылып ала торганнардыр, чөнки аларга Әлфия апаның язмышы әле һаман да кызык. Әлбәттә, әлбәттә. Аңа махсус аерым язылып буламы, яисә ул Шәһри Казан белән бергә киләме? Безнең язылуга килгәндә Шәһри Казан язмышка аерым язылып була. Һәм инде комплектка язылган чиракта бөтен эчендә шул Шәһри Казан язмышта була. Сейшәмбе санында, Чәршәмбе санында һәм дә инде шушы язмыш санында Шәһри Казан язмыш газетасы да. Конкурсларда уздырмыйсыздыр бит, чөнки менә Шәһри Казанның блокнотларын күрәм, махсус. Әлбәттә, безнең менә хәзер бара бәйгебез, безнең ике төрле бәйге бара. Беренчедән хатлар бәйгесе, без ул турыда игълан иткән идек инде. Икенчесе безнең Ядкәр бәйгесе. Ядкәр бәйгесендә төп нигез күңел җылы бизәкләрдә кебек сәхифәләр игълан ителгән номинациялар дип әйтик инде. Һәм анда да бик җылы гына хатлар килә. Менә күптән түгел генә Фәнис Шафиков Әлмәт районыннан бик матур гына туган нигез турында, менә туган нигезен ташлап китәләрме? Үзенең Карачишмә Шермешан районына үзләренең нигезләрен саклап яшиләр һәм бик күңеле белән теге башкаларга да әйтәсе килеп инде туган нигезен ташларга ярамый. Менә төп нигез дигән номинациягә килгән хатларның берсе шу Фәнис абиныкы. Шуннан да шактый кызык. Эшегездә уңышлар телибез. Алга таба да шулай кайнарланып, илһамланып эшләргә насыйп булсын. Спорт турында сөйләшер вакыт җитте. Спорт тән тиресен эштән чистарту өчен менә дигән чара. Игътибар иткәнегез бармы? Интенсив төстә спорт күнекмәләре ясаганда тән тиресе шома, чиста, тыгыз була. Моны аңлату бик гади. Көчле хәрәкәтләнү кан әйләнешен тонуска китерә һәм кан циркуляциясе активрак эшли башлый һәм дә инде тәндә булган барлык шлаклар да организмнан чыга. Шуннан да шактый кызык. Спорт турында сүзебезне дәвам итәбез һәм бүген аның даими алып баручысы Миләүшә Фәтхетдинова кайсы спорт төренә тукталыр икән, әйдәгез сүзне аның үзенә бирик. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Спорт дөньясы сәхифәсенә без нинди генә спорт түрі турында сөйләшмәдек. Футбол, баскетбол, хоккей, керлинг, волейбол һәм башкалар. Тик әлегә суга нисбәте булган бер спорт белән дә кызыксынмадык. Бу кимчелекне тизрәк төзәтергә ашыгам. Бүгенге чыгарылыш танылган Олимпия спорты. Җанатарлары күп булган суга сикерү турында булыр.
Суға сикіру. Исеменнән аңлашылганча су спорты түрләренең берсе. Сикіру қоланча, ягъни вышкадан, яисә трамплиннан башкарыла. Суга төшеп җиткәнче спортчы акробатик трюклар күрсәтә. Бу мизгелдә аңардан көч, җитезлек, үз тәнеңне яхшы сизү хисе һәм диккать таләп ителә. Ярышлар вакытында спортчы берничә тапкыр сикереп карый. Соныңнан барлык нәтиҗәләр дә кушылып исәпләнә. Иң күп балл җыйганы җиңүче дип таныла. Суга сикерүнең тарихы бик кызык башлана. Борынгы Рим яугирләре кыялардан һәм кораблардан, ә җилкәнле флот диңгезчеләре матчтан суга сикергәннәр дигән риваят бар. Әлбәттә, бу спорт түгел, бары тик күңел ачу гына булган. Ә менә профессиональ юнәлеш буларак суга сикерү 19 гасыр ахырында формалаша. Озак вакытта үтми, 1904 елда бу спорт беренче тапкыр Олимпиада программасына кертелә. Күргәнегезчә, спортчы трамплиннан сикерә. Трамплин көйләнә торган пружиналы сыгылмалы тактадан гыйбарәт. Озынлыкка ул 4 метрда 80 сантиметр, ә киңлеге исә ярты метр тәшкил итәргә тиеш. Бассейн өслегеннән расланган биеклеге 1-3 метрга кадәр. Әйдәгез вышка, ягъни каланча турында да бераз мәгълүмат туплыйк. Тимер-бетон конструкцияле махсус мәйданчык ул. Өслеге махсус рәвештә шумый, тайдырмый торган итеп ясалган. Халыкара дәрәҗәдәге ярышларны уздыру өчен каланча билгеле бер таләпләргә туры килергә тиеш. Беренчедән, аның биеклеге 5 метр, 7 метрда 50 сантиметр һәм 10 метр була ала. Икенчедән, каланчаның яхшы итеп ясалган баскычы һәм нык тоткалары булырга тиеш. Суга сикерүнең тагын бер кызыклы түре бар. Ул хайдайвинг. Бу экстремаль спорт. 20-27 метр биеклектән суга сикерүдән гыйбарәт. Ярышлар ачык һавада һәм еш кына табигый суыкларда үтә. Бусы күпкә катлаулырак, чөнки дулкыннар һәм агым нык тәэсир итә. Кызганыч һәм мавыктыргыч манзара. Үзебезнең суга сикерүче һәм хайдайвинг юнәлеше спортчысы, яшь милләттәшебез турында сөйләп китмичә булмый. Лейла Сәләмова, суга сикерү буенча Россиянең спорт остасы. 2014 елда каланчадан синхрон сикерүдә Россия кубогының бронза призеры. Лейла Сәләмова хатын-кызлар турнирына, дөнья чемпионатына Россиядан квалификацияләнгән беренче хайдайвинг спортчысы. Афәрин! Борынгы заманнардан ук кешеләр күккә карап кошларга охшарга теләгәннәр. Ошар өчен мөмкинлекләр табылган. Берсе әлбәттә суга сикерү. Спортчыларның физик көче нык, хәрәкәтләре дөрес һәм төгәл булырга тиеш. Курку һәм дулкынлану хисе бу спорт түрендә җиңүгә китерми. Җиңүгә иң беренче чиратта кыюлык юлдаш була ала. Аңардан башка трамплинга менеп суга сикерү турында гомумән сөйлисе дә юк. Кыюлык әдәмнең канаты дип юкка гына әйтмиләр шул. Һәр вакыт тәвәккәл һәм көчле рухлы булып калыйк, хөрмәтле дуслар. Ә мин сез белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Чирмешән районында Чуаш мәдәнияте көннәре башланган икән. Ә милләттәшләребез тормышында булган башка вакыйгаларны һәр вакыттагыча Ләйсән Гайнуллина җиткерер. Ләйсән, сүз сиңа. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге 30 елдан артык үз эшчәнлеген алып бара. Үзәк агзалары татар мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклауда актив эшли. Хәйрия эшчәнлеген алып баралар, төрле концертлар, әдәби кичәләр оештыралар. Туган телне саклауга үзәктә аерым игътибар бирелә, татар телен өйрәнү түгәрәге эшли. Кояшлы Үзбәкстан башкаласында туган тел дәресләренең ничек узуы турында хәбәрчебез Сәрвиназ Каримова бәян итәр.
Менә Татарстанда ерактта яшәүчеләргә татар теле әлбәттә кирәк. Ни өчен дисәгез, ул беләсезме, яшь вакытта ул бик сизелмәй. Ә менә хаклы ялга чыккач, анасын олыгая башлагач кеше барбер үзенең теленә тарта. Үзенең гореф-гадәтләрен күрәсе килә. Хәтта беләсезме, ул бит инде безнең телебездә бай, мирас, ул бит һәрбер халыкның үзенең мирасы бар. Үзенең теленең ниндидер матурлыгы бар. Һәр якшәмбе көнне Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге кабинетында татар теле дәресләре уза. Татар телен өйрәнү буенча дәресләр кичкенә яшьтәге балалардан алып, өлкән буын кешеләренә кадәр барлык теләүчеләр өчен дә оештырылган. Менә бүген татар теле дәрсендә утырабыз. Менә минем нибәрәләрем Марат белән Алан. Мин аларны алып килдем татар үзәгенә. Татар телен өйрәнсеннәр дип, бик мөһим бу. Безгә кирәк нәрсә, без үзебез татарлар булсак, но дөресен әйтсәм, яхшы белмибез татар телене. Шу монда килеп аралашабыз. Менә Гүлнур апа безгә дәрс бирә, бик яхшы. И менә монда балалар өйрәнәләр, алар кызыгалар. Шигырьләр укыйлар. Материал яхшырак үзләштерелсен һәм дәресләр кызыклы үтсен өчен Гүлнур апа укытуга иҗади якын килергә тырыша. Укучылар белән бергә алар әкиятләр укыйлар, җырлар җырлыйлар, ә иң яшь укучылар туган телдә бик шатланып шигырьләр өйрәнәләр. И туган тел, и матур тел, әткәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белден, син туган тел аркылы. Дауанигем Габдулла Тукай, тәмле ашлар пешерә, матур гүлләр үстерә, оебызның нуры ул, барыбызда улы ул. Жылы уюк, бияләй, байлы безгә күз җиткәч, мин дә аңга бүләкләр алырмын үсеп җиткәч. Тулпар татар җыры ансамбле Троицта 3 елга якын эшли. Татарстанның атказанган артисты Фәрит Якупов җитәкчелеге бу коллектив озак еллар дәвамында милли мәдәниятебезне үз шәһәрендә генә түгел, Чиләбе өлкәсендә дә актив пропагандалый. Теманы Гөлдар Хафизова дәвам итәр. Тулпар ансамбле сезнең алдыгызда. Бу ансамбльнең күбесе халык җырлары. Бер халык җыры Эрбет дигән. Мин пластинкадан бөтен җырны ишеттем дә, шуны җырларга килдем. Фарид, безнең художественный руководитель инде, ул миңа әйтте, җырлагач исәме бар дип җырла. Минем дә җырласым килә, мин әйтәм. Әйдәгез, җырлап карагыз дип миңа сразу. Җырлап күрсәттем дә сценада. Произношение әйбәт, татарча сөйләшәсен әйбәт. Әйдә, кил безгә, җырлыйбыз. Шулай итеп, Троицкида Тулпар татар җыры ансамбле барлыкка килә. Бу коллективны мин төздем 1994 елда. Яңа кешеләр киләләр, элек йөрмәгән кешеләр. Үзләренең сәләтен табалар, талантын табалар. Мин аларга тырышам күрсәтергә. Сез менә сәләтле, сез талантлы, сез җырларга, сезнең талант, сәләтегез бар. Яшьләр йөрмиләр, алар йөрерләр иде. Телен белмиләр, теленнән аерылган. Шуңа күрә безгә, конечно, авыррак. Ну, эшлибез, җыйналабыз. Тормыш юлларыбыз шул кичтә аерылды төрле якларга. Сәхнә таныштырган бу хатын-кызлар төрле төбәкләрдә туып үскәннәр. Дистәләгән еллар төрле һөнәрләрдә эшләгәннәр. Мин Башкириядан, Чишмә районыннан. Мен Ставропольскийда крайда тугач, минем анем яшь вакытта инде монда Троицкига килеп, бөтен тормыш монда үтте.
Минем томырларым бөтнесе Троицкидан, мин өзім де Троицкида тудым. Озерскинан. Троицк попала после... Троиц мәдәниет мәгариф училищеннан соң юнәлеш буенча монда килдем. Тулпар ансамблендә җырлавыма 1 елда юк әле. Татар телен тырышып өйрәнәм. Әйе, кемдер өчен ансамбльдә җырлау туган телне бераз булса да өйрәнү мөмкинлегедә. Шулай, үз вакытында югалтканнарын алар җыр ярдәмендә торгызырга телиләр. Очень сожалею, что по-татарски очень плохо разговариваю. Татарча сөйләшмәвемә бик үкенәм. Әти-әнием мине татарча сөйләшергә өйрәтмәде. Бик кызганыч. Татарча белгән кызларга, солистларга көнләшеп карыйм. Җырларга мин балачактан ук яратам. Еллар узу белән татар телендә җырларга теләк тагында үсә. Кайсы белми татар телен өйрәнәбез. Бер-беребездән кем белми шуларга әзрәк әзмәс өйрәтеп алабыз. Ничек нинди сүзләрне ничек әйтергә, нинди сүзләрне белмиләр, сорыйлар. Без аларга язабыз, әйтәбез, кем белә. Шулай бер-беребезне өйрәтәбез инде. Тулпар хатын-кызлары Троицкның төрле чараларында, бәйрәмнәрдә, сабан туйларында катнашалар. Конкурслардан да читтә калмыйлар. Шулай, Троиц шәһәренең дистәләгән хатын-кызларының актив яшәү рәвеше алып баруының бер сәбәбе җыр моңга мәхәббәт. Бик яратабыз. Ида да йырлыйбыз. Бөтен эшләгәндә дә йырлыйбыз. Мин иртә белән торам да татар радионы куям. Татар радиодан башка иртә белән минем ашавым юк. Шул радио белән бергә җырлый, бергә тора. Начал петь. Девочки, на концерт надо идти. Концерт начался, пойдемте. Наш Фарида Нашу Фарида надо слушать стоя и в зале. Троиц шәһәрендә бердән-бер татар җыры коллективы Тулпар үзенең юбилеен бай репертуар белән каршы алырга әзерләнә. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Татарстан Республикасы Милли китапханәсе ярар дип исемләнгән татар телен өйрәнү буенча түләүсез курслар башлый. Дәресләрдә катнашучылар көндәлек сүзләр өйрәнәчәк, курс ахырында алар татарча сөйләшә һәм укый алачак. Бик күркәм башлангыч уңышлар юлдаш булсын. Ә без исә дөнья яңалыклары белән танышыйк. Җиһанда ниләр булып ята икән? Австрия кыясы кушаматы белән дан тоткан экстремал спортчы Франц Мюльнер дөнья рекорды куйган. Перуның Ольян Тайтамбо шәһәрендә пәһлеван 81 тоннлыны поездны 10,6 метрга тартып барган. Дөнья рекордлары институты спортчының яңа уңышын теркәп раслап куйган. Мин күп рекордларга ирештем, ләкин монысы башкаларга караганда кыенрак бирелде. Баскыч буйлап хәрәкәт иткәндә локомотив мине артка тартты. Шуңа күрә мине тоткарланганлык хисе биләде. Дөньяның төрле өлешләре буйлап 7 рекорд 7 кыйтга дип аталган турда Перу әлегә беренчесе генә икән. Алда мине Көньяк Америка, Европа, Төньяк Америка көтә. Төньяк Америкада мин карап тартачакмын, Европада вертолет. Киләсе елга минем планда Токио белән Антарктидага бару, 2025 елда Австралиягә һәм турны Африкада тегәлләргә исәп. Франц Мюльнер 20 елдан артык үзенең гаять зур көчен күрсәтә. Спортчы пассажир самолетларын урыныннан күчергән, күзәтү тәгәрмәчендә әйләндерә алган. Бүгенге көндә Австрия кыясының Гиннес рекордлар китабында 39 рекорды теркәлгән. Калива шәһәрендә урнашкан Тәвә кышы фермасы куркуны җиңү һәм аннан бөтенләй арыну өчен шаккаткыч ысул тәкъдим итә. Ул еланнардан массаж ясату. Фермага килүчеләр агач чатырга урнаша. Хезмәткәрләр алар өстенә 2 зур питон еланын сала. Әсирәлүчеләр исә тәннең һәр өлешен массажлый. Биргә килүче Джессиканың процедураны үзе дә күп кенә танышлары да сынап караган. Массаж вакытында бик күңелле тойгылар кичерәм. Еланнарны үземнән аласым да килми. Бер дә куркыныч түгел, мин рәхәтләнеп ял иттем. Процедуралар үткәрү өчен фермада 3 бирма һәм 2 альбинос питонын асрыйлар. Начар исне бетерер өчен массаж алдыннан еланнарны юалар.
Бу бетоннар кулга ияләштерелгән. Без аларны бәләкәй чактан ук тәрбиялибез. Шулай да куркынычсызлык кагыйдәләре буенча массаж безнең хезмәткәрләр күзәтчелегендә үтә. Әлеге ферма популяр туристик объекты. Аларның даими клиентлары бар. 30 минутлык массаж өчен безнең акча белән 420 сум түлисе. Халкыбызның бейек шагыйре Тукай турында берничә кызыклы факт. Габдулла Тукай үз язмаларын газета, журналларга биргән вакытта төрле тәхәллүсләр кулланган. Бүгенге көндә галимнәр Тукайның үз мәкаләләрен имзалаган 70-кә якын тәхәллүсе булуын дәлилләгән. Габдулла Тукай татар, гарәп, фарсы, төрек һәм урыс телләрендә ирекле аралашкан һәм яза белгән. Тукай вафат булганнан соң нәширләрдән алырга тиешле булган 500 сум акчасын 2 сәләтле баланы рус уку йортларында белем алыр өчен сарыф итәргә дип васыят итеп калдырган. Шунысын да өстәргә кирәк, Хәзрәте Пушкин, Лермонтов ва Тукай 3 йолдыз ул дип яза әдип. Ул үзенең урынын, тарихи миссиясын, татар халкы алдындагы бөек бурычын әнә шулай аңлаган. Бер вакыт бардым Пишән базарына, шунда мин таптым азык язарыма. Тәгәрәп юл уртасыннан таш килә, таш түгел ул, бер киселгән баш килә. Габдулла Тукайның Пишән базары яки яхут яңа кисеп баш поэмасы шул заманның ел язмасы дияргә мөмкин. Һәм Тукай белән бәйле урыннарны барлаганда монда килмешә мөмкин түгел. Пишән базары менә шушы тирәдә булган. Ә моннан күренеп торган Амур кунакханәсендә Тукай 1912 елның декабреннән 13 елның февраль ахырларына кадәр яшәгән. Амур кунакханәсе Фатих Амирхан исеме белән дә бәйле. Баку Урманчы мәдрәсә шәкерте булганда монда Фатих Амирханны күрүе турында язып калдырган. Әлбәттә, Болгар номерлары. Тукай анда җаяктан килгәч 1907 елдан алып 12 елның ахырларына кадәр яшәгән. Әмма шагыйрь белән бәйле ул бина сүтелеп, хәзер аның урынына башкасын төзеп куйдылар. Болгар номерлары белән янәшә генә Шәрик клубы бинасы. Монда Тукай 1910 елның 15 апрелендә үзенең халык әдәбияты дигән лекциясын укый. Ул лекция тулысынча диярлек татар киләренә җырларына багышланган була. Җиргә нык басмыйм, аяк астында йомшаклык күрәм. И үлем, мин синдә бер хәсрәт ва бер шатлык күрәм. Хәстә хәле шигыре 1913 елда Аң журналының 15-нче гынбар санында басылып чыга. Бу шигырендә шагыйрьнең үлем белән тартышуының бөтен фаҗигасы чагыла. Аны укыганда үзең кичергәндәй тетрәнәсең. Ә бу Клячкин хастаханәсенең бинасы, Тукайның Казандагы соңгы тукталышы. Кайтмады үш, бетте көч, сынды кылыч, шул булды эш. Кирләнеп биттем үзем, дөньяны паклый алмадым. Милләтебез уңган, тырыш, үз туган җирен кадерләп, биредә яшәүче кешеләрне хөрмәтләп яши торган шәхесләргә бай. Шундыйларның берсе Әнсәр Галиев. Ул бүгенге көндә Биектауда яши. Туган ягы белән тыгыз элемтәдә, олысын кешесен хөрмәт итә, иганәчелек эшенең үзәгендә кайный. Авылларының тарихы белән кызыксынып, инде берничә китап бастырып чыгарган. Сүз уңаеннан Әнсәр абый Апас районының Булгайыр авылында туып үскән. Әнсәр абый Апас районы Олы Булгайыр авылында дөньяга килә. Кичкенәдән тырышлыгы, белемгә омтылуы, эшкә җаваплы карау белән аерылып тора. Башта техникум, аннан институтта белем ала. Хезмәт юлын туган авылында бригадир булып башлап җибәрә. Агроном булып эшләп ала һәм язмыш җилләр аны Биектауга алып килә. Озак еллар сельхозхимиядә, аннан Киров, Ленин исемендәге колхозларда җитәкче була. Ямаширмә авылында газ кертүдәге тырышлыгы өчен авыл халкы әле дә рәхмәтле. Әнсәр абыйның хезмәт юлы шуннан соң Биектау белән бәйле. Республика беренче полигон оештырдык. Шуп белән заниматься итә. 2000 елның 15 августында безнең туган көн, менә минем алымнарым мине ярдәм шундый диләр, истәлеккә калдырырга. Шуннан инде менә шул 2000 елдан 23 ел дәвамында бүгенге көндә полигонда.
Нәрсәгә генә тотынса да тиз һәм җиренә җиткереп эшли ул. Кызулыгым бар, иртән уйлаганны кичкә эшли дә башлыйм ди ул. Бер дә тик тора белми. Вакыт аны йоклап та үткәреп була. Или өстәл артында утырып эшләп тә үткәреп була. Арча кызы Бәрия белән гаилә корып яши башлауларына 45 ел узып киткән. Танышу көннәрен бүгенгедәй хәтерлиләр. Колхоз идарәсендә конторда күрештек. Ondan sonra ben onların kudaylarında, Kurşavul'da kvartirde oturdum. Ol teknikum bitirip, şunda ot bilen tetişten obi alıp, obis alıp koydu da bizge kirdiler. Mene şu vakitte birinci tapır görüştük biz onun bilen. Jeyler jitti, biz yapraklar jeyarga girdik kontordan jibereleri. Şu vakitte biz onun bilen yaprak beylerge yeşler bitinde. Şoğa girdik. Ondan sonra Dağın birer yıldan sonra biz şıraşa başladık. Birge işledik. Başta brigadir bulup işledi. Onlar agronom, ben ekonomisiyim. Ve onun bilen tanışkasından mene de işlerge bek jingil buldu. Çünkü Şit rayon, Şit avul, 20 yaşlık kız bala için bu elbette jingil tügüliydi. Ol her vakit mene ışanışlı ir, nıklı tirek buldu. Şulay yok iki yaktan da tuğanlarını tegiz kurdu. Kerek vakitte onlarga her daim yardım etti. Bugünkü günde de iki yaktan da tuğanlar bilen Allah'a şükür büyük tatlı dost bulup oralaşıp yaşayız. 44 yıl hesapçı bulup işliyor ol. Şaktı cevaplı hizmet. Men hizmetimni bek yaratıp başkardım. Kollektivimiz da bek heybet buldu. Men mine 24 yaşında urnaşkanıyım selxoz kıymiyege, şundan pensiyege gittim. Kızları Liliya bilen ulları Aydar da üzleri kebegük tırışlar. Gaileleri bilen Büyüktağ'da yaşaylar. Anıkları devet edip üzülüp tıralar. Onun her öğretken sözü bir kıymetli. Yani de bizge ana gel etiğiz nerse debektir. Etiğiz kaytkan şiriş aytып oturubuz. Bir endi sıravlar neler bolsa şulay debekte turgany. Tura bara özbüzde hem etiğeniler bolgaç alар bergen bizge terbiyeni balalarga bere alsak biz büyük şatlıq. Alar bizim için örnek. Etiyeni uzun gamelli bulsun. Biz alarını bek yaratabız, hürmet ederiz. Uzun gamel dileybiz. Selamet bulsunlar. Bu günlerde 70 yaşın tuturgan Ensar Halil ulының başlıca hizmet yolu turunda söyledim. Tuğan avlına, rayonuna көрсеткен yerdemi, iğaneçilik işi turunda bu sürettağına söylep de bulmaz. Keng көңіллі, юмарт, yerdemşel ol. Tarih bilen kızıksına, izlene, toplu yaza hem kitap etip çıgara. Mektepte okugan yıllarda ezmezgine redaksiya nilerine, rayon gazetlerine da bir haligine ezmezgine nilerim yazganım buldu nitirip de şundan sonra kolxozlarga nilerge kitkesin, armiya savlarına qaytkasin, olar bilen iyi bulmadı. Lakin armiyadan qaytıp okunu bitirip işe kirişkeş, benim birinci yazmalarım 77. yılda yazılan yazmalarım var. 74. yılda birazgana üst turmuşumның nerseler bulganım biraz material dip tugul indi da baribir kak gündelik dip aytdım mana şunday narsa bulgan benim. Endi birinci kitabım benim. Ul kitap çıgındı Karakul Batır dip benim ulu kızım turmuşka çıktı. Kiyevinin abisi, Doğayrat'ın abisi Karakul yigiti Enver Yılajev. Ul 63 tapqır rayonlarda batır qalğan, 63 tek alğan yigit. Россияның 2 tapqır, Tatarстанның 3 tapqır çempionu. Әкиетчі Айтуған бабай, ауылы, дуслары, классташлары, ештешлері турында яза. Тизден ауылдашлары суғыш ветеранлары турындағы китабы дүния күрешек. Әнсәр Ғалиевны мин ел язмашы дияр едім. Чөнки ул язучыларыбызның әлі қолы жетмеген, вақыты тимеген темаларны күтәріп шыға. Шуны оқушыларға бүтін барлығы, зурлығы белән ирештіре біле. Һәм ул шын мәгънәсендә әнә шундый зур сәләткә ия дип яза аның турында чираттагы китабында сөз башы етіп дусты язучы Хәбир Ибрахим. Бу көннәрдә республикабызда Мәгариф йылдызлыгы дип аталган халыкара фәнни-гамәли конференция үтәм һәм шул уңайдан студиябызга кунаклар чакырдык. Ул да булса Гүзәл Гыймадиева, әлеге фәнни-гамәли конференцияны оештыручы һәм китапханәче һәм әлеге конференциядә катнашучы укучы Зәринә Нигъмәтҗанова. Хәерле көн. Хәерле көннәр. Менә әлеге конференция ул бит инде бүген генә оештырылмаган. Быел ничәнче тапкыр үткәрәсез аны?
Быйыл 13-нче тапкыр уздырылачак. Чөнки бу проектыбызга нәкъ 13 ел булды. Әйтеп китәсем килә, без килдек кунакка сезгә Казан шәһәренең Киров районында урнашкан 4-нче гимназия-интернаттан. Бу элек 90-нчы елларда безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәриф Шәймиев уйнияты белән ачылган Телек лицейлар системасында ачылган шундый уку йорты. Һәм дә инде мин бу уку йортына килгәч эшләргә нәкъ 13 ел элек уйга килдем дә шулай нинди генә шундый зур гына кызларыбызга файдалы була торган шундый проект ачып җибәрергә дип уйлый менә шушы теманы алдык. Чөнки менә татар мәгарифе тарихы һәм дә татар хатын-кызлар мәгарифе тарихы бик тә өйрәнелмәгән кебек тоелды. Шуңа күрә без менә шулай җыеныбызда балаларыбыз белән тотындык бу фәнни эзләнүләргә, архивларда эшләп һәм дә инде конференциялар уздыра башладык. Әйтеп китәсем килә, безнең менә шушы еллар дәверендә фәнни җитәкчебез Тәмин апа Бектемирова. Ул инде танылган педагог, галимә, язучы. Менә аларның Тәмин апаның китаплары безнең эштәленнән төшми. Балаларыбызның кулларында гел шушы китаплар, чөнки менә анда бик кызыклы чыганаклар. Тәмин апа инде ул аның сөйләвен тыңлаганда күз яшьләре чыга, ихластан шундый менә татар милләте дип татар дип шулай янып киеп шундый мәкаләләр язган шундый язучыбыз ул безнең Тәмин апа. Һәм дә инде нәрсә әйтәсем килә, biz bu проект ул күп кырлы. Шушы проект кысаларында безнең менә эшләп килә күп еллар Асылташ исемле театраль труппабыз. Анда мин җитәклим. Без үзебез язабыз сценарийлар. Менә шушы чыганаклар белән эшләп, чөнки бик аз материаллар табарга бик ансат түгел. Biz шулай сценарийлар язабыз төрле менә безнең мәгърифәтче хатын-кызларыбыз турында. Чөнки менә гасыр башында безнең күренекле шәхесләребез, мәгърифәтче хатын-кызларыбыз Фатиха Итова, Ләбибә Хусайни, Мөхлисә Буби, алар күп. Алар беренче кызлар өчен җәдид мәктәпләр ача башлаганнар. Һәм дә инде менә кызларыбыз белемле булсыннар дип алдың шундый шәхесләр булсыннар дип, тәрбияле булсыннар дип, алар шулай яңадан укыту программалар төзеп, анда җәдид фәннәр кертеп, анда бит инде кергән хисап дәресләре, телләр, чит ил телләре дә кергән, җография дәресләре. Әле шул дәресләр дигәч, без үзебез шушы укыту программаларыннан алып фәннәрне тарихи торгызабыз шушы дәресләрне. Бик җиңел эш түгел. Менә әхлак дәресләрен куйдык. Аннан соң кул эшләре, чөнки ул программаларында ул дәресләр бик киң таралган булган, чөнки кызларыбызга бик кирәкле. Фән инде ул кул эшләре ул вакытта да, хәзер дә. Аннан соң инде әле менә узган ел без куйдык Каюм Насыйриның тел грамматикасы укасыбы буенча Әнмөҗән дигән татар теле дәресе. Безнең укытучыбыз Каюм Насыйри ролендә булып, кызларыбыз гарәпчәдән тәрҗемә итеп, шулай такталарга язып, җаваплар биреп, бик шундый кызыклы гына дәресләр әзерлибез, эшлибез. Менә быел ел саен әйтем инде без театраль постановкалар куябыз. Быел инде без аны багышладык Мөхлисә Буби исемен шулай хәтергә төшереп, чөнки инде ул шундый бик затлы шәхесебез, аннан соң аның бик шундый аянычлы бит инде тормышы булган, күп кенә шундый Бубилар, алар гомумән Габайдулла, Габдулла Бубилар Иш Буби авылында шулай ук беренче мәктәпләр ачып, Мөхлисә Буби инде беренче хатын-кыз казыяда булган бит инде, данлыклы шәхес. Кызганычка каршы, менә 37нче елда аны 7 дини хәлләре белән бергә атып үтергәннәр. Зәринә, сез менә бу Асылташ проектында шулай катнашасыз, әйме? Анда ниндирәк вазифалар сезнең? Нәрсәләр эшлисез? Безнең бит инде Асылташ конкурс үтте. Анда безнең гомумән татар милләтенә безнең кагылышыбыз дип дисәм дә ялгышмам. Чөнки башта без инде шундый безне кабул итә торган тур бар иде бит инде. Анда безгә эссе язарга кирәк. Милләтнең дәвамы белән нинди элемтәдә булуыбыз,
Яздықта инде икенче этапка үттек. Аннары безнең 5 этаптан тора торган сынаулар булды инде бу соңгы турында. Шулай ук безгә кул эшләре белән безнең нәсел шөгыле турында сөйләргә кирәк иде һәм безнең тарих һәм төрле теория ягыннан сораулар бар инде. Шулай итеп беренче урынны алып, монда кызларның белемнәрендә менә безгә кызыгы белергә. Татар кызы конкурсында бит инде генә күбрәк шул кыяфәткә, тышкы шулай киемнәргә акцент бирелә. Ә монда кызларның белемнәре, татар әдәбияты, татар тарихы, татар мәдәнияте, менә шундый катлаулыгына сораулар белән һәм шактый кирәкле бер дип саныйм инде мин. Зарина менә читен түгелме, җәмәгать эше белән бергә укуларны, менә бөтенесен бергә алып барырга сезнең бит инде дөньяны өйрәнә торган вакытыгыз дип әйтимме? Минем өчен бик каты кызык эш. Чөнки җәмәгать белән эшләсәң, син үзеңнең яңа кырларыңны табасың дисәң дә ялгышмасын. Мин анда мәктәп белән генә шикләнми бит, төрле олимпиадаларда катнашып, шулай татар теленнән, татар әдәбиятыннан призер булдым быел. Хәзер халыкара олимпиадага әзерләнәбез. Минем өчен татар милләтенә үзенең өлешемне кертәсе килә. Хәзердә мин проект әзерлим. Проект ул яшьләр арасында татарча фикерләү проекты. Минем заман дип атала. Һәм инде төрле чаралар белән, төрле менә шундый оештырып менә шундый эшләмәкче булам. Шактый кызык. Уңышлы гына башларга насыйп булсын. Алга табан инде ирек ниятләре бар менә бу эшләрнең, бу Асылташ проектының дигәндәй. Асылташ проекты безнең инде шушы көн проектыбыз эчендә дә эшләп килә һәм дә инде ул ел саен безнең уздырыла. Алдагы көндәрдә дә кем әйтмешли быелгысын үткәргәч инде киләсен белә башлар. Без аны инде хәзер үк башлыйбыз дип әйтеп була, чөнки бик җиңел генә әйбер түгел инде ул. Һәм дә әле менә әйтәсем килә, безнең быел гимназиябызга 25 ел тулды. Шундый юбилейбыз да булды. Сезгә менә бүләк итәсебез килә шушы китапны. Безнең гимназиябызга бит инде фақат кызлар гына белем ала. Алар бик зур конкурслар узып, безгә Мәскәүдән, төрле регионнардан шундый менә тәрбияле, шундый белемле кызлар килә укырга 5нче класстан без алабыз. Шуңа күрә рәхим итсеннәр. Бик зур рәхмәт сезгә шу эшләрегез өчен. Исән-сау башларга насыйп булсын, уңышлар. Исән-сау булыгыз. Организм витаминларга кытлык кичермәсен өчен белгечләр карабыдай ашарга киңәш итә. Чөнки аның составында оксым һәм организм өчен кирәкле булган барлык витаминнар да бар. Ул организмны озак вакытка энергия белән байыта. Менә мәсәлән, иртән карабыдай боткасы ашадыгыз икән, тамагыгыз тиз генә ачмас. Шулай ук ул кандагы холестеринның күләмен дә киметә. Рамазан ае вакытында бигрәк тә карабыдай ашау файдалы. Менә бер кызыклы факт, күренекле шагыйребез Хәсән абый Туфан карабыдайны яратмаган. Ни өчен икәнен аңлатып булмый, күрәсең ул аны бик күп ашаган. Мин дә яратмыйм. Язгы чорда организмга кирәкле файдалы матдәләрне төрле ярмалардан да алырга мөмкин. Иң файдалы ярмаларның берсе ул карабыдай. Карабыдай аксым, май, П һәм Б төркеме витаминнарына бай. Аның ярмасында тимер, фосфор, кальций тозлары, микроэлементлар, алма һәм лимон кислотасы бар. Карабыдайдагы фолик кислотасы канны яхшырта, организмга төрле авыруларга каршы торырга булыша. Карабыдайдагы фолик кислотасы канны яхшырта, организмга төрле авыруларга каршы торырга булыша. Карабыдайны аеруча калкынсыман без һәм аш казаны асты бизе, бөерләр һәм аш кайнату эшчәнлеге бозылганда ашарга кирәк. Моннан кала ул кан басымы югары булган ревматизм, артриттан интеккән кешеләр өчен бик файдалы. Шулай ук нерв системасына зыян килгәндә дә шифасы күп. Шикәр авырулы кешеләр өчен таралып торган карабыдай боткасы иң яхшы ризык, чөнки анда углеводлар бик аз күләмдә. Авырганда гына түгел, карабыдайны еш ашаган очракта организм ныгый һәм авыруларга бирешми. Карабыдай диетик сыйфатка да ия. Ул организмнан зарарлы матдәләрне чыгара. Карабыдай балга бай чәчәкле үсемлек. Аның балы кара су төстә, хуш исле, тәмле. Башка төр баллардан үзендә тимер һәм аксым күп булу белән аерылып тора. Карабыдайны тагын башка максатларда да кулланырга мөмкин. Мәсәлән, тән пешкәндә сары төскә кергәнче кыздырылган карабыдай онын су кушып боткасыман масса ясарга һәм җәрәхәт урынына сөртергә. Сару кайнаганда табада кыздырып төелгән карабыдайны чәй кашыгы очына элеп кенә аш карынга көнгә 3 тапкыр эчәргә.
йокысызлыктан һәм муен остеохондрозыннан, карабыдай ярмасы һәм ярма кабыгы тутырылган мендәр ярдәмгә килер. Карабыдай башны эшләтә. Имтиханга барасы көнне иртәнге ашка карабыдай боткасы ашарга киңәш ителә. Аны дару үсемлеге буларак та үстерәләр, ләкин чәчәкләрен һәм яфракларын киптермичә кулланырга ярамый, чөнки агуланырга мөмкин. Төнәтмә һәм кайнатма әзерләгәндә бары тик киптерелгән шималны гына кулланырга кирәк. Россия Берләшкән кредит бюросыннан алынган мәгълүматларга караганда, авыр хәлдә калган россиялеләрнең 59% кредит бирүче оешмаларга мөрәҗәгать иткән. Психологлар кредит алыр алдыннан 7 кат уйлап бер кат кисәргә киңәш итә. Теге яки бу товарны алганда акча җитмәү проблемасын башкачарак хәл итеп булу юлларын табарга кирәк. Бүгенге көндә кредит бәйлелеге дигән авыруда бар дип раслый психологлар. Бүген кредит алмаган кешеләр бик сирәктер ул. Дөнья булгач төрле хәлләр була. Эшсез калу, айлык керем кимү аркасында кредит түли алмасаң, нәрсә эшләргә? Кредит бәйлелегенә кемнәр эләгән? Молодежь, потому что не хватает правовой грамотности, знаний, когда они берут кредиты, ну и, конечно же, амбиции, которые сейчас... Яшьләрнең амбициялары зур, ә хокукый белемнәре җитми. Аларның кредит бәйлелегенә эләгүләренең бу төп сәбәбе. Өлкән яшьтәгеләр исә кредитны күп очракта якыннарына, балаларына булышу өчен ала. Һәм нәтиҗәдә түли алмаска мөмкин. Кредит бәйлелегенә иң күп эләгүчеләр шәхси эшмәкәрләр, бизнесменнар. Икътисади кризис, халыкара базарга юллар ябылу, сәламәтлек начарлыгы аркасында туган проблемаларны чишү өчен күп очракта хокукый белемнәре җитми. Кредит һәм бурычлардан ничек котылырга соң? Финанс яклау, бурычларны оптимальләштерү, приставлар аркылы эшләү хәлне тагы да катландырырга мөмкин. Закон буенча кредит бәйлелегеннән котылуның 2 юлы бар. Это обращение первое в МФЦ, это внесудебное банкротство, но, к сожалению, то есть не каждый подходит под этот кредит. Беренчесе МФЦга мөрәҗәгать итү. Әмма бар кешедә мондый судның шартларына туры килмәскә мөмкин. Бу очракта кешенең бернинди милеге дә, керемнәре дә булмаска тиеш. Икенче ысул ул суд аркылы банкротлыкка чыгу. Бу процедура гадәттә 5-6 айга сузыла. Әлеге процедурага яхшылап әзерләнергә кирәк. Хокукый белемнәрсез булмый. Безнең академиядә бу очракта бушлай консультация алып була. Россия президенты каршындагы Россия халык хуҗалыгы һәм дәүләт хезмәте академиясенең Казан филиалында кредит чыңгылына эләгеп авыр хәлдә калучылар өчен махсус демография дигән проект эшләп килә. Мондагы белгечләр гражданнарны бушлай кабул итүләр оештыра. Авыр хәлгә калган очраклардан чыгу юлларын эзли, финанс грамотлык буенча киңәшләрен бирә. Әлеге проект буенча 16 белгечлек буенча өстәмә һөнәр алу мөмкинлеге дә бар. В рамках проекта «Финансовая грамотность» мы обучаем население пользованию денежными средствами, как правильно распределять семейный бюджет. Шулай ук финанс грамотлык проекты буенча без халыкны акчаны дөрес тотарга, гаилә бюджетын дөрес бүләргә, кредитның керемне арттыруның начар ысул булуын аңлатабыз. Керемне арттыруның төрле ысулларын эзлибез. Үз эшеңне башлап җибәрү һәр вакыт мөмкин булуын күрсәтәбез. Куркуларны җиңәргә ярдәм итәбез. Һәр кеше белән индивидуаль эшлибез. Иң мөһиме куркып калмаска, проблеманы хәл итәргә. Һәр кешенең банкротлык ситуациясе төрле. Һәр процедураны индивидуаль карарга кирәк ди Россия Федерациясе президенты каршындагы Россия халык хуҗалыгы һәм дәүләт хезмәте академиясенең Казан филиалы эксперты Регина Халиуллина. Кеше булса, эшләр эше булсын, борчулары булсын, гамнәре, киләчәккә ышанычы булсын, үтәр көннәренең ямнәре дип язган Илсия Ихсанова. Үтәчәк көннәребез ямлы, эшлисе эш гамәлләребез изге булсын иде. Дөрестән дә нурлы язларыбыз имин булсын дип сезнең белән саулашабыз. Исәнлектә күрешик.